Бисмиллаһир рахманир рахим. Миһербан һәм мәхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге һәм Башкортстан татарлары милли-мәдәни автономиясенең Бөек ислам тәгълиматларына багышланган дини-иҗтимагый программасының бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ассаламу алейкум, газиз милләт! Бүгенге программабыз өйләрегезгә ямь, ашларыгызга тәм, йөрәкләрегезгә илһам насыйп әйләсен. Үзегезгә мәгълүм, олуг халкыбыз җир йөзенең төрле төбәкләренә бөртек-бөртек булып сибелеп яшәгән халык. Җәннәт кебек мәмләкәтебез Башкортстанның төрле төбәкләрендәге сәяхәтен дәвам итә. Бүген без җырларда җырланган, әдәбиятыбызда мәшһүр урын алган беренче халык шагыйребез Мәҗит Гафуриның туган йорты, аның кендек каны тамган якларда булачакбыз. Бу халык безләрне бер җылы сүз белән, бер җыр, шигырь һәм бер дога белән каршы алды. Әнә шулай Иген-Елга халкы гомер кичерә. Мин бик бәхетле дип әйтер идем. Чөнки мин шушы гүзәл табигать почмагы булган Иген-Елга авылында туганмын. Мин гомер буе авыл дип яшәдем, кешеләр дип яшәдем. Бүгенге көндә дә шушы авыл өчен янып, көеп яшим һәм шул үземнең ялкынны башкаларга да бирергә тырышам. Кабыналар микән, юк микән анысы? Кабыналар шикелле инде. Безнең Рәмилә Шәрифулловна ул Иген-Елга сандугачы. Чөнки аның моңлы тавышы Һәркемгә ошый. Район Сабантуйларында, бөтен чараларда инде без генә түгел, район халкы да аның җырлаганын бик тә ярата. Һәм ул бик тырыш, уңган хатын, дүрт бала үстерә, аларга һәрберсенә югары белем биреп, менә безнең урысча әйтәләр бит әле, зажигалочка инде. Ул һәр кешегә ярдәм итергә тырыша, мәчеткә нык булыша. Шулай ук бөтен чараларда актив катнаша. Һәм инде сезнең тәкъдимгә ул халык җыры Уфа җырын башкара. Уфа кайда, Уфа кайда, Уфа Урал ягында шул, Уфа, Урал ягында. Кошылары булып ягымда. Уфаларга барган чакта калын урманнар үтәм шул, калын урманнар үтәм. Сине көтәм, сабыр итәм, кирәкме миңа бүтән. Сине көтәм, сабырлар итәм, Кирәкмәй миңа бүтән. Уфа кайда дип сорыйсың, Уфа калды бит инде шул. Уфа калды бит инде. Яшели сөйгән яраларыңны яталар алды бит инде. Яшели сөйгән яраларыңны ятылар алды бит инде. Иген елга халкы сәнгать йолдызлары белән балкып тора. Язгы елга шикелле, Ашыкмасаң була бит инде. Күңелләрнең әле чәчәк аткан мәле, Үтми торшы гомер көт инде. Күңелләрнең әле чәчәк аткан мәле, Үтми торшы гомер көт инде. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга шигърият минутлары. Туган авылым минем Игеньелга дисәм, ул күпләргә гаҗәп тоела. Нигә шулай дигән таныш сорау тагын бер кат миңа куела. Әйе, авылымның исеме матур, исеменнән үзе ул күркәм. Ул күркәмлек аңа кешеләрнең саф күңелләре белән бит иңгән. Игеннәре елга булып акмаса да эчәр суыннан җылы күмәч, пәрәмәчләр исе тараладыр һәрбер өеннән. Өстәлләрдә тәмле ап-ак калач, балан бәлешләре, коймаклар, уңганнар шул авылым киленнәре, ә үзләре тик шундый тыйнаклар. Авылымның исемен җисеменә китерерлек тырыш халкым бар. Игеннәрне елгалардай агызырлык кешеләрем. Менә шуны әйтәм, белеп кал. Гафури районы төбәкләреннән сәяхәтебез дәвам итмәктә. Хәзер без исеме серле дә һәм бик нәфис булган Ялгыз Каен авылында. Бу авыл халкы гасырлар төпкеленнән хезмәт, бар тик хезмәт белән бөеклек казанган. Ә хәзер сезләрне Ялгыз Каен авыл советы рәисе сәламли. Шушы Ялгыз Каен авылында бу бик борынгы авыл, 1007 елларда нигезләнгән, төпләнгән. Татариядан күчеп килгән безнең ата-бабалар Башкорт ханнарыннан бу җигән буйларын сатып алып, менә шунда урнашканнар да, безнең ата-бабалар бит шунда туып үсте инде. Авыл халкы бер генә төпле, 90% татарлар яши. Бу авылдан элек зур авыл булган. Сугышка гына, Бөек Ватан сугышына безнең авылдан 855 баһадир киткән. Шуларның 334 генә әйләнеп кайткан. Һәм дә шулар арасында менә безнең ике Бөек Ватан сугышының геройларының үзебезнең авыл халкы көче белән бәләкәй генә бюстлар эшләп куйдык. Бюстны Постаментны авыл халкы эшләде, ә бюстны үзебезнең укытучы, труд укытучы художник Исмагамбетов Мурат абзый эшләп бирде. Аларга зур рәхмәт. Менә бу территорияне матур тоткан укытучыларга, укытучыларга зур рәхмәт һәм үзебезнең кырдан кырда эшләп йөргән авылдашларыбыз Венер Габдрәхимович, Ришат Равиловичлар, менә Давлетшин Әмир абзый, алар ел саен кайтып ярдәм итәләр, акыл беләнме, акча беләнме, төрле ниләр ярдәм итәләр. Барысына да менә зур рәхмәт әйтәсе килә авылдашларга һәм балаларга, укытучыларга. Безнең авылда әле по списку 1100-1200 көн саен үзгәреп тора, кемдер килеп тора, кемдер көтеп тора. Аллага шөкер, авыл халкы арту өстендә азак 10 елда. Авыл халкының яше олгая, моңа карамастан балалар да күп. Бездә әле 19 гына семья, күп балалы семья дип исәптә торалар. Матур итеп зур мәктәбебез эшләп тора. Мәктәптә ел саен 15-20 бала килә беренче класска. Ел саен 15-20 баланы чыгарабыз. Алар зур уку йортларына кереп, барысы да кайтмый, но күбесе кайта. Менә хәзер минем яшьтәшләр, кем Себердә эшләп, кем службада служить итеп пенсиягә чыкканнар, барысы да авылга кайталар. Авылыбыз матур урында урнашкан, шуның өчен авылдашларыбыз кыр җирләрдә эшләсәләр дә, пенсиягә чыгуга үзләре монда кайталар. Җәй көне внуклары, туганнары барысы да монда кайталар. Авылда буш өйләр бик әз, барысы да гөрләп яшәп тора, авылны күреп торасыз. Барысы да әйбәт. Авылыбызга юл гына булса еще. Ялгыз каен авыл халкының хәтер тартмасы булган мәктәптәге музей. Ул халыкның гасырлар төпкеленнән килгән тарихын аңлата. Бу музейны 1986 елда ачылды. Моны төзегән укытучыбыз, элекке директорыбыз Амирова Тамара Ахметовна бик көч, зур көчен салып, бөтен информация җыеп, шушы музейны булдырды. Һәм инде үзе хаклы якка хаклы ялга киткән вакытта шушы музейны безгә тулыландырырга, карарга калдырып китте. Һәм менә бүгенге көнгә хәтле безнең музеебыз матур итеп шулай эшләп килә. Аның җитәкчесе, история укытучысы Нафикова Зилә Әсхатовна кулыннан килгәнчә эзләү эшләре алып барып, шушы музейны тулыландырабыз төрле яктан. Музей э, төрле секцияләрдән безнең тора. Авыл тарихы, революция вакыты, э, коллективизация һәм шушы зур менә стенд ике Яузкаен авылында героебызга арналган. Һәм менә минем артымда Белоруссия партизаны герое Мазитов Сайфулла Хамитович һәм музейның калганнары Афган сугышында катнашкан солдатларыбыз турында һәм э, авылда алдынгы колхозниклар, алдынгы кешеләребез турында күп информация җыелган. Бөек Җиңүнең 75 еллыгына Ялгыз каен авыл ветераннары Украина родная, Белоруссия золотая дип җырлар җырладылар. Ә хәзер Ялгыз каенның каһарманнары хакында тарихи хакыйкатьне Әмир Загретдин улы Дәүләтшин әнә шулай бәян итә. Гафури районы Башкортстан иленең күкрәгендә ята. Ялгыз каен авылы аның йөрәге булып тора. Минем белүемчә, Ялгыз каен исемле авыл Россиядә берәү генә. Гафури районында Бөек Ватан сугышында катнашкан 5 Советлар Союзы герое. Шуларның икесе Ялгыз каен авылыннан. Аларның берсе Ахметзянов Зәнетдин бабабыз, икенчесе Асфандияров Закир бабабыз. Зәнетдин бабабыз белән бергәләп шушы саперный батальонда украин кешесе дә була. Ул инде әйтә, Зәйнетдин, әгәр дә исән калсам, сугыштан соң исән калсам, мин синең бюстыңны бронзадан ясап куярым ди. Ул скульптор була по специальности. Шуннан алар икесе дә исән калалар. Бүгенге көнне Зәйнетдин бабабызның бронзадан кыелган бюсты Государственный музей Украинаның Киев шәһәрендә генераллар белән бер рәттән тора. Рәхмәт бабаларыбызга. Инде форсаттан файдаланып, авылыбыздагы иң беренче сугышның беренче көннәрдән катнашкан Давлетшин Сабирьян, Давлетшин Гарифчиян бабаларыбыз, аннан соң инвалидлар, защитник Ленинграда, директор школы иде безнең. Сагитов Әдһәм Хәбибуллович, Сталинградны защищать иткән Әнвәр абзый Сабитов, Галимҗан абзый Ягафаров, шулай ук Камил Мустафич, десантниклар, инвалидлар, аннан Гимранов абзыйлар һәм башкалар, һәм башкалар. Инде алар мәрхүмнәр, аларның кабер туфраклары җиңел булып, җаннары оҗмахта булса иде. Инде шушы инвалидлар, без аларны, безнең исебездә алар, агач протезлар йөретеп, күз яшьләре белән йөриләр иде. Инде тыл калган, ирләре сугышта үлгән, шулай ук ятим калган балаларның барчасының да күз яшьләрен бер урынга җыйсаң, һичшиксез ул бер күл булыр иде. Ялгыз каен Газый каһарманнары хакында Башкортстан Язучылар союзы әгъзасы Рәшит Сабит әнә шулай бәян итә. Геройларны мин яхшы гына беләм. Зәйнетдин бабай э, Әхмәтҗанов минем күрше иде бала чакта. Ул бит э, инженер гаскәрләре э, гаскәрләрендә Польшада Висла елгасын кичүдә бик зур батырлык күрсәтә фактически. Анда 2-3 көн буе ниеннән постыннан китмәй шушы ике кәмәдән торган паромда, паромда бөтен гаскәрнең коралларын, орудиеларын чыгара. Аның үзенең миңа сөйләве буенча, шул чыгарган вакытта снаряд, снаряд килеп төшә, бер кәмәне тишә. Төшә һәм су атыла югарыга. Йөк авыр һәм шул вакытта нәрсә эшләргә белмәй бөтен кеше 16лап кеше, по-моему, анда әйтүе буенча шундук куркып калалар. Ә Әхмәтҗанов шундук фуфайкасын салып, шуны төреп тишеккә тыга. Тишеккә тыга һәм Э, барон әйбәт э, уңышлы килеп чыга. Анда э, шул, шул вакытта ук әйтә, командир аңа, син Советлар Союзы герое. Закир Лутфиевич, Лутфулла Ахманович дип язалар инде. Без аны Закир Лутфиевич дип әйтә идек. Иң соңгы сугышта, геройлык алган сугышта, аңа 8 танк килә дошманның. Һәм пехота артыннан Ул үзенең расчеты белән 8 танкны юк итә. Шуннан соң үзенең күрше расчетта командир һәм кешеләр һәлак була. Ул шуңа барып, янә җитәкчелек итеп, ике танкны юк итә һәм э, бик күп фашистларны, үзе генә дә 10 фашистны атып үтерә һәм бер офицерны. Шулай итеп, аңа, әлбәттә, лаеклы рәвештә герой исеме бирәләр. Безне тау астылар диләр. Тау астында бер урам. Кыш монда куба гарәсәт, котыра ыжгыр буран. Җил-давыл тауга сугылып, урамны йөри урап. Көртләр өя, юлны баса, карлар яудыра бурап. Тик шәһәргә, авылларга юлларыбыз өзелми. Халык йөреп ята кышын, язын, йончу, көз дими. Өйләр зур, күркәм, ә урам тип-тигез, юлы такыр. Күп еллар монда яшәде алтын йолдызлы батыр. Ватан сугышы герое Зәйнетдин атлы иде. Аның һәр сүзе йөрәккә үтәрдәй затлы иде. Геройдан үрнәк ир-атлар хезмәттә батыр булды. Хатын-кызларыбыз уңган, соклангыч матур булды. Герой бакыйлыкка Халык онытмый үз бөркетен. Батырлык та, матурлык та бездә һаман бер бөтен. Урамыбыз шундый халкы ярата тормыш ямен. Әгәр килсәң кунак булып, артыр яшәүгә сәмең. Шулай булсын дим. Амин. Амин. Әйе, нәкъ шагыйребез Рәшит Сабитов әйткәнчә, без үз илебездә, үз җиребездә, үз өебездә яшибез. Димәк, үз өебездә, үз көебез. Сандугач оясында сайрый диләр. Әнә шулай. Сандугач сайрар җир безнең туган ил. Һәр гасырның, һәр дәвернең үзенә генә хас. хәл итәргә кирәк булган мәсьәләләре һәм аның куаныч-юанычлары да була. Авыл халкының мәгънәви хәяты хакында әнә шулай безгә сөйләделәр. Бүгенге көндә без занимать итәбез инде в основном зерновой культуралар белән һәм шикәр чөгендере үстерәбез и подсолнух үстерәбез инде. И многолетний трава, и колхозда бар безнең молочный ферма. Чөгендерне быел чәчтек без 400 гектар, ә элекке елны без чәчкән идек 600 гектар. Быел гектарны әзәйттек, потому что безнең Мелеузовский сахарный завод быел ремонтка туктады. Менә шушы техникаларда шундый безнең грамотный яшь егетләр эшлиләр. Подсолнух үстерәбез 500 гектарда. Вот, убирать итәргә вакыт җиткәч, шушы өч комбайнның икесен настраивать итәбез подсолнухларга инде уборка вакытында. Безнең авылда инде колхоз именедән соң фермерлар бар. Фермерлар бар, тоже алар менә күрше Тугай авылында Равил исемле егет, Үтәктә анда фермерлар бар. Вот алар да тоже бик нык заниматься итәләр инде. Безнең якларда җирләр бис бүгенге көндә чәчелеп беткәннәр зерновой культуралар белән. Вот хәзер көтәбез урожайны инде. Менә яңгырлар булып булса, булган булса, без бик менә бүгенге көндә урожай булыр дип ышанабыз. Бездә главный проблема юл яклары инде. Үткән ел менә сахарный свекланы без чыгарып беттек 16 декабрьдә. Потому что перевозка хәзер частный сектор, алар безгә бик килеп бармыйлар. Туңдыргач кына, юллар әзрәк матурлангач кына, шул туңдырып инде, шуннан гына килә башлыйлар. Красносолский белән Стерлитамак арасында безнең менә Оренбургский трассага чыгарга где-то 25 километр нидә игенчеләрдән Алатанага хәзәрен бездә асфальтированный юллар юк. Бүгенге көндә менә если да если шушы юл булган булса, авылда яшьләр калып, знаешь, монда Подмосковьеда бит йөреп эшлиләр. Бездә дә шундый хәл булыр иде. Городка йөреп, 45 километр гына йөреп, эшкә барып, эштән кайтып, үзләренә бирелгән җирләренә вот өйләр строить итәрләр иде. Шуның өчен менә без шушы Ялгыз Каен авылын, матур авылыбызны вот саклап калыр өчен шушы юллар кирәк иде. Шушы юллар менә безнең Стәрлетамактан Красносольский аша, Архангельский аша, әйбәт, Учалы аша барып чыга Миас перекресткасына. Вот. Монда отпускниклар йөрерләр иде, машина белән Себердән кайтырлар, китәрләр иде. Вот. И монда бу юлларда заправкалар куерлар иде, малый рыноклар булыр иде. И бу экономический развитиега безнең менә безнең якларга бу бик помогать итәр иде. Безнең местный бюджетка әзрәк акча керер иде базарлар булса. Транспортная артерия менә шушы безнең главный больной вопрос. Финансовым вопросом безнең район бит инде аны тарта алмый. Вот дорога бу юл республиканского значения бит инде. Шуннан менә шуны республиканский безнең руководительләргә вот просьба, чтобы если булдыра алсалар, помогать алсалар, безгә помогать итәргә, вот, помогать итәргә кирәк иде дип минем әйтәсем килә. Бу минем генә сүзләрем түгел инде, безнең халыкның сүзләре. Сөекле пәйгамбәребез хәзрәте Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең Аллаһ сәнгать сахибе булган мөэминнәрне сөяр хәдис шәрифенә таянып, ялгыз каен халкы да сәнгать сөяләр. Бу авылның шөһрәтле авыл театры һәм җыр ансамбле бар. 2004 елны без халык театры алдык. Ә театр безнең мәдәният йортында 1994 елында башлап оештырылды. Бөек Җиңүнең 50 еллыгына багышлап без беренче мәртәбә бөтен кыюлыкны җыеп, театр оештырып җибәрдек авылда. Һәм инде район күләмендә үткәрелгән театр язы фестивалендә без Әнгам Атнабаевның Игезәкләр э, комедиясен уйнап, икенче урын алдык. Беренче урын алган булыр идек, темасы туры килмәде. Ничектер безнең драмага тотынырга инде кыюлык җитмәде. Без комедия белән башлап җибәрдек. Һәм инде шушы икенче урын алу безнең иҗади коллективка зур канатлар өстәде һәм без тырышып һәр елны шушындый театр язы фестивалендә катнашып, 2004 елны Нәҗип Асанбаевның Су юлы спектаклен сәхнәгә чыгарып, халык театры дигән исемне яуладык. Безнең театр Мирас исемен йөртә, Мирас халык театры. Ни өчен мин бу исемне сайладым? Менә бездән соң да бу театр мирас булып киләсе буынга күчеп, менә шушы театрны бетермей, Ялгыз Каен Мирас халык театры, татар театры булып бик озак еллар яшәсен дигән теләктә мин шушы Мирас исемен сайладым. Өй каршындагы миләшләр аңлагандай теләкне чакыралар бушатырга сагыш тулы йөрәкне. Миләшләрем, миләшләрем, сез минем сердәшләрем, йөрәктәге сагышларда түгелә күз яшьләрем. Миләшләрем, миләшләрем, сез минем сердәшләрем, йөрәктәге сагышлардан түгелә күз яшьләрем. Авыр булган минутларда киләм сорап киңәшләр, әйтегезче сагышларны, ничек басыйм миләшләр. Миләшләрем, миләшләрем, сез минем сердәшләрем, йөрәктәге сагышлардан түгелә күз яшьләрем. Миләшләрем, миләшләрем, сез минем сердәшләрем, йөрәктәге сагышлардан түгелә күз яшьләрем. Миләшләрем тибрәләләр иртән искән җилләрдә, сагышларым бетәр бәгърем, кайтсам туган җирләргә. Миләшләрем, миләшләрем, сез минем сердәшләрем, йөрәктәге сагышлардан түгелә күз яшьләрем. Миләшләрем, миләшләрем, сез минем сердәшләрем, йөрәктәге сагышлардан түгелә күз яшьләрем. Миләшләрем, миләшләрем, сез минем сердәшләрем, йөрәктәге сагышлардан түгелә күз яшьләрем. Миләшләрем, миләшләрем, сез минем сердәшләрем, йөрәктәге сагышлардан түгелә күз яшьләрем. Түгелә күз яшьләрем. Безнең Ялгызкаен мәдәният йорты 1976 елда төзелеп ачылган һәм шул еллардан алып мәдәният йортыбыз гөрләп эшләп тора, төрле түгәләк, түгәрәкләр эшли, бию, җыр түгәрәкләре, менә быелдан башлап спорт түгәрәге эшли башлады, гармунчылар түгәрәге бар иде. Мәдәният йортыбыз тагын да киләчәктә шулай матур-матур талантлар белән тулыланып торыр дип ышанабыз. Яшьләр безгә йөриләр, балалар, мәктәп укучылары теләп катнашалар. Киләчәктә тагын шулай яшьләрне ылыктырып, шушы мәдәният йортының учагын сүндермичә, матур-матур концертлар белән халкылар, үзебезнең авылдашларыбызны сөендерербез дип ышанабыз. Җыям карлыган җиләк, тутырып чиләк-чиләк. Җыям карлыган җиләк, тутырып чиләк-чиләк. Һәркемнең дә күңелендә мәхәббәтле яр кирәк. Һәркемнең дә күңелендә мәхәббәтле яр кирәк. Җыям карлыган җиләк. Әнә шулай безнең сәнгатебез, әдәбиятебез өчен ил кырлары чакрымнар, кырыс холыклы заман киртә була алмады, халкыбызның кан тартышы көчлерәк булып чыкты. Без бүген бу җиһанда кылган эшләребез изге булсын, мәңге яшәсен Гафури халкы дип догалар кылмактабыз. Бүгенге программабыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Исәнлектә, иминлектә, бик якында күрешүләр насыйп әйләсен.